Хәерле кич. Кырларның чәчәкләргә күмелеүе була, көн кадагына игенчеләр белән умартачылар арасындагы низак килеп баса. Дөрес агуламаган, безгә әйтми агулаган, умарталарын басуга якын куйган һәм башкалар. Моннан тыш умартачылар былай да берничә ел рәттән котырган ширләрдән зур зыян күрәләр. Бер яктан басуга сибелүче агу, икенче яктан врато зәхмәте, өченче яктан кортларың усал дип зарланучылар. Умартачылык өлкәсе бүген үзен ничек хис итә? Шул хакта фикер алышырбыз. Хәерле кич, хөрмәтле кунаклар. Тапшыру дәвамында сез үз фикерегезне төймәләргә басып та җиткерә аласыз. Зәңгәр килешү, кызыл килешмәү билгесе. Төп сорау, ул быел кортлар ничек кышлады һәм югалтулар зурданмы? Әлхәмдүлилләх, быелгы сыелны алай зарланучылар юк дип әйтергә кирәк. Без бит инде элемтә торабыз, шул халык белән аралашып, былай югалтулар күп булмады. Әмма ләкин бар кемнәр узган ел электә агулауларга, моны аларның инде кыш чыгылмадылар. Алар агулаудан котылып калсалар да, әмма ләкин моны ул кәрәзләргә эләккән агулы бал кыш көнне күрәсең инде аларның башларына җитте. Былай зурдан югалту юк, Аллага шөкер. Агулау дигәннән аграрийлар белән уртак фикергә килеп булдымы? Менә быел агуланып умартачылар зыян күрмәсме? Бүгенге көндә без инде бик актив рәвештә шушы мәсьәләне чишү белән шөгыльләнәбез. Беренче чиратта без былтыр ел ахырында укыту уздырдык. Россиядә беренче булган укыту агрономнарны, хуҗалык җитәкчеләрен җыеп, төрле технологияләрен күрсәтеп, рапсны, комбавышны кортларга зыянсыз, табигатькә зыянсыз үстерү якларын күрсәттек. Бу инде бик файдалы чара дип күрәбез, һәм инде быел нәтиҗәсен күрәбез дип уйлыйбыз. Чөнки быел биологик препаратлар белән эшләүче кешеләр күбәя, хуҗалыклар күбәя дип уйлыйбыз. Һәм инде менә күреп торсак, оповещениеләрдә, бөтен әйберләрдә пока бүгенге көндә әйбәт кенә баралар. Рапсны бөтенләй агуламыйча үстереп була, менә ул. Рапсны бөтенләй агулап үстерүенчә булмый диләр, әмма ләкин менә Йосиф Амишлевин дигән кеше минимизация воздействия на получается на окружающую среду дигән альтернативный адаптивный технология дигән технологиясе бар. Шул технология белән булган очракта безнең инде агулау очраклары кимей. Агуласы бик күп буларак кирәк түгел. Ни өчен без беренче чиратта рапс турында әйтәбез? Ул мәйданнары күпме аның, әллә рапска гел бал кортлары кирәкме аңга? Гел менә шул рапс мәсьәләсе килеп туа. Тагын нинди культуралар белән бәйле мондый проблемалар бар? Нинди культураларны агулау белән умартачылардан сорасак? Гомумән алганда бу проблеманы инде бит менә хәзер без обсуждаем шул проблеманы агулау мәсьәлә буенча. Минем әйтеп китәсем килә иде тагын проблемалар турында умартачылыкны. Иң беренче приоритет буларак беренче проблемалар менә үзе карашымнан инде умартачы карашыннан умартачылар белән дә сөйләшкәнем бар бит инде минем. Беренче проблема ул мәсәлән реализация балы, икенчесе ул бәя балы, бәя хакы бит, өченчесе ул менә шушы агулау мәсьәләләре, ширләр бит. И минемчә инде менә шушы агулый торган ниләр бит, алар если менә беренче, икенче нине проблеманы без решать алсак, ул өченче, дүртенче проблемалар үзеннән үзе китәчәк дип уйлыйм инде мин. Үземчә менә шулай уйлыйм. Чөнки күп умартачылар белән сөйләшәбез бит менә. Иң беренче танышкач, ничек реализацияң бара диләр миңа әйтәләр. Ничә сумнан сатасың диләр. Аларны иң мөһим сораулар менә шушы бит. Менә шушы проблема агулау буенча ул стационарный пасекаларга гына кагыла бит. Если күчә торган пасекалар булса, мәсәлән, алар уже эләктерәләр дә умарталарын и бүтән җиргә алып китәләр, аларга ул кылмаучаламы дип әйтгәндә бит. Менә стационарный пасекаларга ул проблема. Шуның өчен аларның бит инде менә шул обычный стационарный пасекалар ул авыл тирәсендә була. Авыл тирәсендә ул обычный кешеләр инде, алар основном не заниматься этим, шуңа, күбесенчә алың белән шөгыльләнмиләр, шуңа акчалары как бы аларның юк дисәк тә була инде, чтобы менә теге прицеплар аларга күчереп Шәүкәт әфәнде, сез килешмәдегез? Юк, килешмим, чөнки бу проблема бөтенесенә кагыла. Рапска нәрсә куркыныч? Рапс иң күп бал бирүче, яхшы мидан үсә бит. Bütün uça торган җирен ташлап, рапска ябыша марта. 10 километрга очып, агулаучы бар. Бу якка булса 20 километр диаметрда. Анда күчереп иртүчәләргә, бакчасында тыртучыларга монда юк. Иң беренче проблема агулау проблемасы. Балны саталмасаң, көтә ул синең тегендә. Әйбет. Агуласаң, кортсыз калсаң,
Монда инде проблема китте. Балны саклау дигәндән без әле дә булса 20 ел элек аерткан бал ашыйбыз мәсәлән. Бик нигә сирәккә генә шундый теге менә тәм өчен генә аны теге умарталарны, бал кортларын тоткан әни ягыннан бабай инде күптән мәрхүм, менә ничектер теге бер истәлек шикелле, менә шундый теге раритетный дип әйтик инде, шын шундый әйбәт бал бар. Яхшылыкмы? Күпме ашарга ярый шундый. Бер дигән. Аерткан бал әле ул менә күпме ел ашарга ярый аннан соң. Бармы аның менә шиге? 20 ел ашыйбыз димәсәң. Бал бузыла торган продукт түгел, әгәр дөрес саклаганда кислород кирмәсә, аңа бер нәрсә булмый. Савыт яхшы булса, әгәр дә инде агач савытта булса, натуральный. Әмма кунагыбыз барыбер дә зур проблеманы күтәрде, ул реализацияме. Белгәнемчә, Башкортстанда бердән бер умартачы чит илгә балын чыгарган, чит илдә балын саткан бер умартачы, бер эшмәкәр бар. Беләсезме сез аны һәм ничек ирешкән микән ул аңа? Башкортстанда эшләп бар. Анды бармы бездә Татарстанда? Татарстанда бар. Китайга былтыр узган ел бал чыгарды. Әбит 10 тонна бал чыгарды. Нигә башкалар да менә аның юлы буенча китмиләр микән? Бәядән тора. Менә доллар 12, доллар бәясе белән хәзер бәйгесе көндә рөхсәт көндә не будет чыгарга балны. Үз бәясен, үз кыйммәтен кайтарып булмый. Монда бик дөрес сүз әйтте. Безнең әңгәмәдәшебез бар бал кортларын йорт хуҗалыгында тотучы. Мәсәлән, теге 3-4 сарык асраган шикелле, аның бер 10 баш умартасы булырга мөмкин. Чын-чынлап менә 10 тонна балны Кытайга озатырлык итеп, махсус принципларын алып, селекционерлар белән яңа тукымнар алып кайтып эшләүчеләр, андый хуҗалыклар, андый умарталыклар ничә икән бездә Татарстанда? Бүгенге көндә бездә 11 мең умарталык бар. 11 мең бу йорт хуҗалыгы, йорт хуҗалыгы да бергә. Кыфка хуҗалыклары инде бездә бигәз. Алар инде һәр умартачы һәр шәхси йортта тоталар, ЛПХ белән тоталар. Умартасыннары уртача 50-60-тан артмый. Күп тоткан умарталыклар бар безнең. Менә Шимшәр районында да бар, Карабаев районы, Нидә дә бар, Әлмәт якларында да бар. Андый умартачылар бар бездә. Алар инде балны нидән дә агропаркта саталар, ярминкәләрдә саталар. Читкә чыгару ягы пока авырак, чөнки анализ яклары да бар. Кеше беренче чыгаргачтан авыр да кеше курка бит. Яңалыктан ул бит инде беренче җырып чыгару бик авыр ул яктан. Кытайның чит илләренең таләпләре бик зур. Шул таләпләргә туры килер өчен безгә эшләргә. Бездәге бал ничегрәк бәяләнә икән ул? Без нефть турында сөйләргә күнеккән бит инде. Шундый маркалы нефть, мәсәлән, аңа гына карап тора бөтен базар бәясе дип, Татарстанның нефтеннән бигрәк балы ниндирәк дәрәҗәдә икән? Татарстанның балын без менә елында тикшертәбез инде. Безнең план буенча без инде сыйфатын карыйбыз. Бигрәк тә менә соңгы 2 елда Татарстан балына карата менә 22 елны алып карасак, бөтенләй бер хуҗалыкта дип сөйлибез инде. Бу Таможен союзның битендә неләре бар, безнең трибуналары бар. Балга да ул бөтен продукция бар. Сөт продукциялары бер генә единственный булды, перегревать иттеләр. Балны җылытырга ярамый 60 градустан артса, менә шу күрсәткеч кенә калганы. Аллага шөкер дибез инде без. Антибиотиклар, нитрофураннар, менә 19-нчы елны мис калам инде. Менә бөтенләй безнең сырбор дибез башланды 19-нчы елда. Беренче күп үлем. Аңшы да үләй берәмсәрем. Ул инде елны-елында. 19-нчы елда төп сәбәп нидә булды? Төп сәбәп агуланудан. Бик көчле агулану. Менә күп кенә безнең аграрниклар күп күләмдә мәйданнарда, күп мәйданнарда менә шушы технический культура дибез инде. Рапысның бәясе бар. Монда үзебездә бит завод бар безнең. Алар инде шарутлар, жмеклар ясыйлар. Шуңа күрә үзебездә завод төзелгәчтен 19-нчы елда менә шушы бәлә ул инде бездә генә түгел, бөтен Рәсәй буенча 30лап төп әгәр алсак санын 30 регионда 30 өлкәдә менә шушы үлем күзәтелде. Шул исәптән безнең Татарстанда. Менә авыруларга килгәндә варатуз дибез инде. Аның күп авырулары. Скафирус да бар анда, назиматуз да, хәзер яңа төрле ул авыруны аны мен әйтә башласам, телдә санаенда ул аны без аны ул авыруны кертмәс өчен бик көч куябыз. Менә монда катнашучылар ул безнең җылы яктан, Ростов, Краснодар ягыннан килә. Ул авыру бар, Россиядә теркәлгән, Рәсәйдә. Ләкин шушы авыруны кертмәс өчен
Birinci менә шушы Кыргыз пакетлары дибез инде biz. Өзбекстаннан теге ул инде качапыса, безгә бит менә рөхсәт алмыйша, бернинди лаборатория тикшермичә кертәләр. Сөйләшеп, хәзер бит интернет заманасы. Кимгә кирәк? Миңа 10 кирәк, миңа 20. Да. Пакетлар турысы бара. Пакет белән бара. Пакет бу. Пакет. Әнкә куяларда анда 4 рама куя инде, күпчелек анда. Ну төрлесе бар, 8 рама да булган. Ну күпчелек 4 рама. Шунда вот бернинди рөхсәт кәгазь алмыйлар. Безнең белән безнең күзәтчелек тарафыннан аларга рөхсәт бирелми, ветеринарий белгечләре дә белмиләр, лабораторияләргә тапшырмыйлар. Һәр берсе шул теләсән инде ялган белән кашапыса, төрле яклардан киләләр. Самарадан да, Улян аркылы да, Чувашия аркылы да. Бу, конечно, бер караганда бу инде селекция күзлегеннән чыгып карасак, карны дип сөйләйбез, яңарту кирәк. Менә бу породаны яңарту кирәк. Әмма ләкин безнең бит үзебездә дә бар. Бездә Татарстанда без әйтмибез, ул юнәлештә шөгыльләнәләр, күпчелек умарталар, умартачы аялар. Шуңа күрә икенче ел менә авыру кертмәскә. Авыруны тикшерергә лабораторияләр менә бу югарыда әйтеп иткән авыруларны без тикшерәбез. Хәзер инде без балны да тикшерәбез. Менә авырулар турында аннары нинди бал, яхшы бал булып санала һәм аны ничек тикшерергә икәнен без рекламадан соң кунакларыбыздан сорарбыз. Бездән аерылмагыз. Хәерле кич, Таяну ноктасы студиясендә умартачылык өлкәсе торышы турында сөйләшәбез. Рекламага кадәр ширләр турында, төп проблемалар турында сөйләшеп уздык, ләкин өлкә буларак умартачылык бит әле ул теге бал кортлары һәм бал белән генә шикләнми. Аның бит әле тагын ияреп бара торган юнәлешләре дә бар. Продукцияга килсәк инде ул, мәсәлән, пирга дип күрергә була, әйме, прополис күп кешегә яхшы таныштыр инде. Аннан тыш, әле безнең якларда бик сирәк күренеш булган апитерапия, ягъни бал кортлары белән дәвалану турында да әйтәбез. Ул юнәлеш ничегрәк? Умартачылык дигән вакытта ул юнәлешләргә ни дәрәҗәдә ярдәм бар? Апидомик дип аталган ял итү бүлмәсе кебек саналган кортчылар өчен, үзләре өчен дә дәвалану буларак та бик әйбәт инде ул. Аның һавасы сулап, прополис исе, сез әйтеп киткән бал исе. Кешенең хәзер күз алдына килә, бал кортлары гөжләп очып йөри бүлмә эчендә дип. Юк, гөжләп очып йөрми, кичкенә генә бер матур итеп кенә ясалган өй дип әйтсәк була инде. Шунда урнаштырылган корт оялары, алар эшкә чыга алмыйлар берничектә. Алардан килгән бөтен ис, тавышлары инде гөжләгән тавышлары син ишетеп, теге һавасын иснәп, үзеңә файда аласың. Килүчеләр бармы сезгә, әле үзегез өчен генә? Без үзебез өчен генә эшләнелгән әйбер, теге рөхсәт сорап, карыйк әле дип, бездә ясарыйк дип, күргән әйбер түгел дип, шулай карап китүчеләр бар. Үзебез өчен, туганнар өчен, дуслар өчен дигәндәй, әби, бабайлар, әти-әниләр өчен шулай дип эшләнелгән хобби кебек әйбер, эшләнелгән әйбер инде. Менә белгәнемчә, бу һөнәр ул менә нәселдән нәселгә килә торган эш име. Сез реализация белән берникадәр проблемалар бар дип әйтәсез. Димәк, андый һөнәрчеләр күбәеп киттеме? Ничегрәк? Менә бал сатучылар күпме хәзер? Бик кызык вопрос. Менә хәзер мин сезгә аңлатып китәм, бу минем күзлек буенча инде. Безнең бит стационарный пасекалар, авыл хуҗалыклары, алар күп тота умартаны, ләкин дә аларга сатырга авыр. Менә бар кочевой пасекалар инде, аларның мәсәлән менә шундый прицеп 20-25 умарта, алар бер 4-5 прицеп белән күченеп йөриләр. Алар менә сезонга, мәсәлән, 5 тапкыр күбрәк балны ала, менә стационарный пасекага караганда 5 тапкыр күбрәк балны ала, һәм дә аларның оборудованиелары бар, алар менә шулай тиз-тиз генә ала, аерта алар җәйге сезонга 10 тонн бал ясарга мөмкин. Шуңа балның бәясен алар как бы оптовикларга сатып, аларга чөнки в розницу сата алмыйлар алар. Алар аны оптовикка саталар, оптовиклар юн бәйдән генә алып, аны чыгаралар инде бүтән магазиннарга. Шуңа простой умартачыларның инде балларның бәяләрен сбивать ителә шулай итеп. Монда да шул оптовиклар, монда да шул шелтәрләр, һәм да шул мәсьәлә инде. Шуның өчен менә хәзер әзрәк менә хәзер бит инде ишкәңез бардыр, маркетплейслар бар, менә миңа бик ошый менә шу тема инде. Ни өчен дигәндә, хәзер умартачылар үзләре үзенең
балларын туп-турыга чыгарга мөмкинчелек килеп чыкты менә нигә. Интернетка инде менә шул интересуюсь, мен тоже изучаю. Кызык кирип карага, сатырга дигәндәй шушы маркетплейсларда. Чөнки анда кеше ышанып маркетплейстан бал алам. Мин мәсәлән үземнән һәм инде үземнең туганнарымнан, дусларымнан чыгып шуны әйтә алам. Бал ул менә белгән кешеңнән генә аласың балны. Менә 100% син кешене беләсең, нинди кеше икәнен, аның балын нинди икәнен шулай гына аласың. Мин менә уйламый маркетплейска кирип кемдер бал ала дип. Ну, ул фикер һәрберебездә бардыр инде, но ләкин без бизнеска карасак, безнең фикердән генә тормый бит, ул статистикасы бар. Без анда кирип карый алабыз, күпме сатулар булган мәсәлән. Без күрәбез, анда бик күп сатулар, чынлыкта караганда, анда сатулар бара. Без бит анализ ясый алабыз, күрә алабыз, күпме кеше ничек сата. Анда мәсәлән, оптовиклар бик күп сата балны. Нигә ди менә умартачылар кире алмый анда? Кирсеннәр дә и сатсыннар, и үзенең бәясен куярга мөмкин шунда. Да, әлегә дә баягы шул күләм булмаудыр инде. Алайда, менә маркетплейс дигәч, Идрис әфәнде әйтеп уздыгыз, сез тикшертмиләр, рөхсәт алмыйлар. Мин мәсәлән моннан соң тагын да ныграк уйланачакмын, берәр җирдә бал кирәк дигән әйбер булса, белгән кешеңнән генә барырга кирәк икәнне инде 100% инанасың. Алайда бал алган вакытта нинди документы булырга тиеш янында? Һәм нинди үзлекләре теркәлгән булырга тиеш ул балның? Бик дөрес. Мин бу умартачы иптәш белән шиклешмим, чөнки беренчедән һәрбер умартачының булырга тиеш паспорт. Ветеринар санитарный паспорт дибез. Анда инде нинди авыруларга тикшерелгән, кашан нинди мероприятие үткәргән, тикшертеп лабораторияләрдә ул яз көз 2 тапкыр шушы нигә теркәлеп бара. Кем контрольдә тотаны? Контрольдә безнең ветеринарий табиблары һәрбер районда бар инде алар безнең баш ветеринарий идарәсенең белгечләре һәрбер районда бар, ветеринарный участковый лечительничлар бар. Бу контроль безнең яктан да бар, безнең күзәтчелек тарафыннан да. Икенче ягы бар. Нинди генә продукция, бу безнең умарта кортының балмул, бүтән продукциясе, алар һәр вакытта Меркурий, безнең бар бит инде Меркурий аша, ветеринар саправан документ оформлый итәргә тиеш. Бу да күрсәтә, инде күрсәтә тикшерелгән бал, аның балының да антибиотиклар юк, һәм башка шушындай ветеринарий, санитарий таләпләренә туры килгән, белгән, тиешенчә берәр нәрсә килеп чыкса, бит инде менә үзегез беләсез, алдыгыз белмәгән кешедән бал, Алла сакласын, берәр нәрсә килеп чыкты. Нәрсә килеп чыгыра, балдан агуланырга мөмкинме? Агуланмаса да, агулануда гына дип әйтмим мин аның. Во-первых, ул нәрсәдер кушкан. Фальсификация дибез инде. Антибиотик өсөтү дә эчәргә була, ләкин бу кызык түгел. Антибиотик сыйфат ягына килеп җиттек. Әйдәгез умартачылардан сорыйга, менә балны ничек тикшергә безгә тамашачыларга бик кызык бу. Менә ничек итеп балны тикшергә, кайсы бал яхшы дип санала. Видеороликларда күрсәтәләр бит әле, балны суга салалар, кәрәс формасына керә, балның үзенең хәтере бар, менә шуңа күрә кәрәс күрсәтә ул дип төртәләр бит. Әйтмиләр, әйтәселәре килми. Шарлатаннар диләрендә андый кешеләрне, күрсәтүчеләрне. Монда иң яхшы белгеч менә сез әйткән фикер. Белгән кешедән алырга. Балны күп кеше балның тәме белми. Менә нәрсә бирсәң дә, бал инде, бал түгел, балның сортлары бик күп. Менә иң яхшы бал юкә балы, Иң киң таралганы чәчәк балы дип әйтелгән. Чәчәк балы. Юкә балы тагын инде. Юкә балы, кара будай балын яратып алалар, менә ул тиз бетә безнең. Аннары хәзер гымбагыш бал нәрсә күп. Бал бездә кочевниклар бигәс Татарстанда. Бал күп, гымбагыш хәзер бөтен районнарда тулды. Рапс күп кирде бит. Менә аннан алына. Дольник бар. Менә рапс балы нәрсә белән? Начар бал түгел, но ул катып китә, кирпич кебек була ярына бит. Аның үзенчәлеге бар. Гымбагыш балы тоже тәмле, но на любителей. Алган вакытта ничек итеп шамаларга сыйфаты бар, өлгергән бер дигән бал икәнлеген. Ашык тыгып карап белмим. Өлгергән куе була инде ул. Сыйык бал булса өлгер битмәгән була. Аннары менә мин үзебезнең кәргәтәм алучыларга алыштырам дигән, әгәр ошамады икән, әйтегез килеп алыштырып китәм, акчасын бирәм, Шуның өчен белгән кеше эшләргә, белгән кешеләрдән алырга, төсе нинди булырга тиеш. Төсе дә бик күп төрле алайга әйтеп булмый. Аның агы бар, карасы бар, сарысы бар, нинди чәчәктән җыйган. Тәме, бал тәме дип әйттегез сез. Нинди тәме ул? Бал тәме. Мәсәлән, Горьковать
Ансында юкә Biraz айырма yüke geçerek булanda ул. Ул туры суртка карай, бөтен бал теге әче сәче тегелеп кән туры белеп булмай. Безнең элек Мына бу теманы беләсезме, без күтәрик, бал айырткач, алып килик мына монда бит. Дегустация ясап, матурга бер передача эштергә була. Шулай эшлегән әйдәгез. август башында Хәтләнә башарбыз, ләкин телевидение әлегә истәркәннәрне тапшыра белмәй. Ничек тә түзәрләр инде, алайда. Мына бер нәрсә әйтеп китәсем килә. Бүген бик яхшы хәбәр килеште безгә. Агулалар буенча без ел буе суд процессы барды безнең. Арча районының Северный совхозын біз умартачылар жеңүү чыкты. Әбет суд карар чыгарды, умартачыларның агулануында Северный совхозы гаепле деген. Ул расходларны хәзер алар өстенә алырга тиешләр. 346 меңгә иск бирелгәне, плюс хәзер адвокатка һәм инде экспертизаларга булган расходларны капларга тиеш алга теләсә инде. Әбет шунда бик яхшы хәбәр. Бу әлбәттә зур прогресс дип әйтик. Ләкин ширләр мәсьәләсендә шул ук әлеге дә баягы воротозга әйләнеп кайтсак, монда бит икенче куркынышы киләчәктә безнең среднерусская пчела дигән тукым бөтенләй дә юкка чыгу куркынышы бар. Чөнки күбесенчә ул тукым бирешә бу ширгә. Нинди тукымнар килә алмашка, аларны табып буламы? Умартачыларга кайсы якка карарга кирәк? Кыргызстан, Үзбәкстанга карамыйбыз дип әйттек инде, аннан ярамый. Среднерусскийга шулай ук өмет булмаска мөмкин. Запаска дип булса да кайсы тукымны шамаларга була? Бу мөмкиндә үзебезнең тукымнар бар, үзебезнең матковатлар, үзебезнең нәсел хуҗалыклары, әйбәтләп кенә среднерусскийга да саклыйлар, среднерусская порода татарская популяция дип бездә 3 хуҗалык бар. Берсе Саба районында, икесе Балташ районында, өченче тагын бер хуҗалык Теләш районында булачак. Алар инде үзләренең бөтен анализларын тикшертеп, нәселне дәлилләп, эшне алып барачаклар. Һәм инде бөтен кеше дә среднерусский белән эшләми, чөнки ул усалрак та, шуңа күрә безнең Карпат тукымнары да, Кавказда бар, Карникада бар. Ул тукымнарны безнең үзебезнең матковатлар чыгара, әйбәтләп кенә. Кайсы ныграк тора воротозга каршы? Тавлаган очракта биологический препаратлар бар, әйбәтләп кенә эшләгән очракта воротозга барса ачыдам. Әйтәс килгән, менә бал турында сөйләделәр. Бал белән шикләрне дөрес әйбер түгел. Бал ул бал инде, без 5000 тоннадан артык бал җитештерәбез. Шуңа күрә безнең хәзер инде вакыт без аны эшкәртү турында уйлап торыш. Эшкәртү миңа калса бер дә алга киткән өлкә түгел. Менә ниндидер теге пасталар, помадкалар, әллә нәрсәләр ясау дигән әйберне минем бик күргәнем юк Татарстанда. Юк, менә Россиядә икенче урында бал буенча икенче урында, эшкәртү буенча без арта киләбез. Менә безнең медовый напитки дибез, балдан ясаган напитоклар, ул бик яңа ни тармак, әле беркем дә ачылмаган тармак. Бар медовый хлоресар. Без инде Татарстанда алкогольный продукция әйбәт түгел. Шуңа күрә без инде менә технологлар белән сөйләшәбез, алкогольсыз файдалы ниләр, баллы эчемлекләр, конфетлар, продукция, десертлар ясау турында уйлайбыз. Шуңа күрә бу киләчәк турында уйларга кирәк. Шуңа күрә инде бер бал булган сатып булмый. Умартачак алга китсен өчен без беренче китә бал сату турында гына чикләнеп калырга тиеш түгел. Безнең тармакта булырга тиеш. Безнең туризмда менә бу апидомиклар килеп чыгу бик әйбәт әйбер. Чөнки апидомик ярдәм булыр микән? Ярдәм була. Менә безнең бар хуҗалык Әгерҗе районында шушы апидомикларга җай итәргә кеше килә. Шунда инде шул балны ашап, аннан соң үзенә күчтән җитеп алып китә. Ул яңа төрле тармак, Алтай якларында, Башкорт якларында шулай балны саталар. Чөнки кеше продукцияны алмый, кеше үзләренең хисләрен алып китә, җалдан күңелле кәефләрен алып китәләр инде. Шуңа күрә без шушы тармакта эшләргә дип уйлап торабыз. Бик яхшы идея һәм киңәш булдымы? Әлбәттә, бу темага кирип китү әле моның башы гына дип уйлыйбыз. Бик яхшы фикер булды. Бал айырткач, кайчан була инде ул егетләр? Ул 2 августтан соң. 2 августлардан соң яңа айырткан баллар белән шушы составта әлеге студиядә яхшы хәбәрләр белән җыелышырбыз дип планлаштырып куйык әле. 1 килограмм бал алыр өчен бал кырты 10 миллион чәчәк эшкәртергә тиеш. Умартачыларның да хезмәтле бер дә ким түгел. Таяныр нокта һәрвакыт бар, шуны онытмагыз. Бик зур рәхмәт сезгә килгәнегез.